Аллаһ субхана ва тааля Коръәни Кәримдә Аузу биллахи минәш шайтанир раҗим. Зуййина линнаси хуббу шахвати минән нисаи вал банина вал канатирил мукантарати минәз захаби вал фиддати вал хайлил мусаввамати вал ан'ами вал харс. Залика матаул хаяти дунья валлаху индаху хуснул мааб ди. Хатыннар ди, балалар, дүрт аяклы хайваннар, җыйган алтын, көмешләр һәм зиннәтләгән йөгерек атлар һәм иген кеби нәрсәләр Аллаһудан кешеләргә сөекле ителде. Бу нәрсәләр дөнья тереклеге, ләкин барчасы бетәчәк. Ләкин иң яхшы урын Аллаһ хозурында. Өченче сүрә, 14 нче аять. Аллаһ Субхану ва Тааля Адам алейхиссәламгә рухны өргәндә, анарга рух өрелгәндә, әле рух кереп бетмәде, ләкин күзләре ачылган иде һәм күзләре ачылып, җәннәт ризыкларын күрү белән Адам алейхиссәламнең куллары шунда сузыла башлады. Шундый дәрәҗәдә җәннәттә рәхәт. Әле җан кереп бетмәгән. Күзләре ачылган һәм куллары инде сузыла башлаган җәннәткә. Бу бер яктан. Икенче яктан, Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм бер хәдисендә безгә мәгълүмат бирә, сез аны беләсез. Һәрбер бала фитри иман белән туа. Ни кызык бу э, бу хәдистә? Бу хәдистә шул кызык, фитри иман белән балага җәннәткә омтылу да салына. Адәм баласы балачактан инде җәннәткә керергә тели дигән хис белән яши. Ул фитри иманына салынган инде анын. Һәм ничек инде җәннәткә керергә теләмәскә була? Чөнки Аллаһ субхану ва тааля әйтә бит безгә: "Муттаки муттакиина фиһа алал араик. Ла ярауна фиһа шәмсә вә ла зәмһәрирә. Алар, ди, җәннәттә яхшы диваннарга таянучылардан, анда кояш эсселеген һәм суыгын, суыкны күрмәсләр, ди. Бернинди проблема юк, син җал итәсең. Әлбәттә, хакыйкый рәвештә җәннәтне күз алдыбызда китерә алмабыз. Ләкин менә безнең рәвештә дә булса беразны аңлап, якын да җәннәткә хәтлек күз алдыбызга китермәдек. Менә проблемасыз җал итәсең. Хатын турында уйлыйсы юк, бала турында уйлыйсы юк, бер эш турында уйлыйсы юк, бер нәрсә турында уйлыйсы юк. Рәхәт. Кайбер чакларда без үзара утырганда да, чәй эчкәндә, бөтен проблемалар турында онытабыз, рәхәт булып китә. Шулай бит? Йөрәккә шундый рәхәтлек хис керә башлый. Җәннәттә мәртәбәләр. Ләззәт булачак йөрәкләребездә һәм күңелләребездә. Шул ук 76 нчы сүрәдә Аллаһ Тәгалә дәвам итә. Ва юсқауна фиһа кәсан кана мизаҗуһа занҗабила. Дәһи алар тәмле сулардан эчерелмеш булырлар. Ул суның катна катыштырылган тәме зәнҗәбил кебидер. Ва иза раайта сәмма раайта наима ва мулкан кәбира. Әгәр син җәннәткә карасан, анда төрле күп нигъмәтләрне күрерсең һәм зур байлыкны күрерсең. Менә ничек син бу дөньяда нинди Зур нигъмәтләреңне үзеңә, үзеңә телисең. Менә уйлап карагыз, нәрсә без телибез? Менә нинди матди яктан, рухи яктан, нинди хәл үзебезгә телибез микән? Ага, хатының тыңлый сине. Ага, балаларың Аллаһка итагать итеп яши. Ага, өең бар, дачаң бар, машинаң бар, бер, бөтенесе хәләл. Бит мусульман кешегә ләззәт хәләл хисе китерә бит. Әгәр дә хәләл белән алынган булса. Менә бу җәмәгать хис, сез уйлаган фикер, ләззәт ягыннан җәннәт белән якын да тормый. Җәннәттә тагын да яхшырак булачак. Якын да менә шул йөрәккә әле генә уй белән фикерләгән нәрсәләр турында яхлы теге җылылык керде икән күңелгә. Менә бу җылылык, менә бу кечкенә генә кергән ләззәт ул җәннәт белән якын да тормый, җәннәттә тагын да ләззәтлерәк. Күз алдыбызга да китерә алмыйбыз. Шуңа күрә ничек инде җәннәтне теләмәскә? Телибез, әлбәттә. Һәм ул салынган да безгә программа белән. Шул фитр иман белән безгә салынган инде ул. Без телибез керергә җәннәткә. Ләкин монда бер урысча әйтмешли но килеп чыга. Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә: "Кала фабииззатика фабииззат Кала фабииззатика лаагуяннахум аҗмаин илля ибадака минһумул мухлисин." Мухласин. Иблис әйтте. Менә монда килеп чыга бер но, ул дошман безнең. Күрше түгел, хатының түгел, балаң түгел, эштә работодатель түгел. Дошман безнең шайтан. Һәм хакыйкый рәвештә, менә карагыз. Аның турында Аллаһ Тәгалә әйтә бит. Без түгел. Аллаһ Субхану ва Тәгалә билгели һәм әйтә, ул сезгә дошман ди. Һәм Иблис әйтә, и Раббым ди, гыйззәтең хакы өчен әйтәмен. Кешеләрне һәммәсен аздырачакмын, мәгәр ихлас булган мөэмин бәндәләреңне аздырырга көчем җитмәс. Сад сүрәсе, 82 нче, 83 нче аять. Иннә шайтана ләкум адуун, адуун, фәттәхизуху адуа. Аллаһ Тәгалә әйтә, тәхкыйк шайтан сезгә дошмандыр. Менә бу сүз белән инде безгә уйлап карасак, җитәрлек булырга тиеш инде. Все бит, дошман инде, все, дошман тотарга кирәк. Ләкин Аллаһ Тәгалә дәвам итә. Сез ди аны дошман итеп тотыгыз. Иптәш түгел. Ул болай гына дошман и все, оныттык түгел, юк. Сез аны дошман итеп тотыгыз. Ничек? Гамәлләр белән. Хәләл гамәл, Аллаһ Тәгаләгә якынай торган гамәлләр кылсак, без аны дошман итеп тотабыз. Әгәр дә гөнаһ кылсак, ул инде безнең иптәшкә әйләнә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә аны дошман итеп тотыгыз үзегезгә. Күрәсең, нинди Аллаһ Тәгалә безне безгә ярдәм итеп тора. Һәм менә шул кешенең Җәннәткә керергә теләвен шайтан үзенчә эшләтә. Ничек? Әнә 5% годовой ал өйне, рәхәт тә булачаксың. Ага, плакатта дуңгыз ите язылган шашлык, ах, нинди матур, нинди тәмле ул. Пивоны телевизорда саталы, салалар да, нинди пеналары күбәеп чыга, ничек матур ул, ничек тәмледер инде. Менә шайтан шул хисне, әйдә менә бу дөньяда җәннәт эшлә дигән э, хисләр кешеләргә, фикерләр кертә башлый. Әйдә бу дөньяда эшлә, 5%, 10% годовойга әнә машинаңны ал. Э, дуңгыз итен аша, әнә матур шундый хушбуй э, теге пиволарны эчеп җибәр, әнә теге хатын-кызларны ал акчага. Зина кыл, рәхәт булып китә сиңа. Нәрсә көтергә ул җәннәт кайчан буладыр ул? Син бу дөньяда җәннәт эшлә дип әйтә ул. Шундый фикерләр безгә кертмәкче була. Күрәсезме, нинди аның үзенчә бер хыялы. Безнең чиста җәннәткә омтылу хисне үзенчә эшләтә башлый. Әйдә бу дөньяда эшлә ди җәннәт. Пиво алып, дуңгыз итен ашап. Ә менә әгәр, әйдәгез, хакыйкый рәвештә бу нинди сурәт була икән? Ярый. Әйдә кредит ал. 5% булса да ал. Аның икенче ягы нинди? Кечкенә генә процент кредит алу, әниең белән Каабатулла янында зина кылудан да гөнаһ зуррак. Менә. Күрәсезме? Менә нинди фахиш, нинди үземчә бер начар хисләр килә икән, менә хәзер уйлап карагыз. Әниең белән Каабатулла янында зина кылуда, кылу үзе бер фахиш, бер безне ерак кыла торган рәнҗеткеч хәл. Ә бу тагын да начаррак. Шуңа күрә безне шул процентка да шундый хис булырга тиеш. Яңалык керт дингә, әйдә, уйлап чыгарабыз дингә бер нәрсә. Җәһәннәмгә керерсең. Пожалуйста, no problem. Дуңгыз итен аша һәм дога кабул булуына ишкене ябасын. Чөнки харам ризык кергән икән, дога кабул булмый синең. Пожалуйста. Монда Аллаһ Тәгалә әйтә, мин аны сорам, мин сиңа бирәм, ди. Әгәр дә синең өчен хәерле булса. Син әйтәсең, юк, мин дуңгыз итен ашыйм, бу дөньяда җәннәттә булам, ди. Әле бу бер хәл. Икенче хәле ул аны зарар китерә үзенә, аны ашап. Физик яктан да, рухи яктан да. Әйдә, пиво эчеп җибәр дә инде, шул хәлдә улып китсән, җәһәннәмдә ләгеп, сиңа әле акция бирәләр, теге, теге бөтен кешеләр җанган бөтен әсәрләре шул суга әйләнеп, кайнаган иттереп, битең алдына китергәндә хәл, китергән хәлдә генә синең битеңдә булган бөтен нәрсә җанып чыга. Бу акция дополнительный, пожалуйста, сиңа. Бу акцияләр күп инде хәзер бит. Намаз укымай да бер сериал кара инде. Укы, пожалуйста, кара, укыма. Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху алейһи мәгълүмат бирә. Кем дә кем ди аср намазын калдырды, шул ди кешене үтергән дәрәҗәдә гөнаһ кылды ди. Пожалуйста. Берни проблема юк. Әйдә, Аллаһ Тәгалә хатын-кызга шундый ни бирә. Әгәр дә хатын-кыз ди, йөкләгән намазны үтәде икән, йөкләгән уразаны тотты икән, зина кылмады һәм ире аның белән риза, Шул вакытта хатын-кыз нинди ишектән җәннәткә керергә үзе сайлар. Әйдә, иреңне тыңлама! Рәхәт бит инде, үзем бәхетле булам, нәрсә бу мин мужикны тыңларга тиеш дигән сүзләр бик күп бит инде. Син кем, син кем булгансың әле? Нәрсә мин сине тыңларга тиеш? Ярый, тыңлама. Менә шул Аллаһ Тәгалә синнән хактан мәхрүм бул. Кыямәт көнендә кубарып чыгырсың да, ә ишекләрне сиңа бирмәсләр. Үзең сайламассың. Пожалуйста. Менә бу ул хакыйкый рәвеше. Менә ул хакыйкый э, ние? Сурәте. Бу әле күп чакларда ахирәт турында сөйлибез. Ләкин шайтан менә шул әсәрләрне безгә фикерләрне кертеп, кешене анын иң зур максатыннан мәхрүм итә. Чөнки нинди генә кеше булмасын бу дөньяда, мосылманмы, мосылман түгелме, һәрбер кеше бәхеткә омтыла, бәхетле буласы килә. Ә бәхетле булу шарты, ул Аллаһка итагать булу. Әгәр дә итагать итмисең, бәхетле була алмыйсың син. Ничек менә син елмаеп йөрмәсәң дә. Мин бәхетле дип, менә карагыз, машинам бар, өем бар. Аллаһка итагать итәргә теләмисең, бәхетле була алмыйсың. Юк. Ул мустахил. Ул булмый торган хәл. Чөнки Аллаһ субхану ва тааля бу дөньяны шулай яратты. Әгәр дә иң зур дәрәҗәгә бәхетнең иң зур дәрәҗәсен, дәрәҗә бәхетнең иң зур дәрәҗәсен кеше шул вакытта җитә ала, кайчан Аллаһка итагать итеп яши. Шул вакытта җәмәгать. Чөнки бит җәмәгать Аллаһ Тәгалә беркемгә дә бер нәрсә дә мохтаҗ түгел. Һәм Аллаһ Тәгалә алдамый. Шуңа күрә бу дөньяга алданмаска кирәк. 60-70 ел уза да китә. Бер яктан. Икенче яктан, нәрсә генә сиңа бу дөньяда бирмәсеннәр. Нәрсә генә бирмәсеннәр. Әгәр дә син динеңне сатсаң, бу кечкенә бәйгә саткан буласың. Чөнки ахирәт белән бер нәрсәне дә чагыштырып булмый. Җәннәтне иң түбән дәрәҗәсен дә бер нәрсә белән дә чагыштырып булмый. Ләззәт ягыннан, рәхәтлек ягыннан. Бит Аллаһның вәгъдәсе хак, хак. Ла юхлифул миад. Аллаһ Тәгалә үз вәгъдәсенә каршы килми. Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә, Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Фихинна касирату тарфи тарф. Лам ятмисхунна инсун каблахум ва ла җан. Менә бу инде ир кешеләргә рәхәт, ләкин шуны аңларга кирәк, хатын-кызга да әзрәк бирелмәс. Вә ул җәннәтә үз ирләренең башка иргә күз төшерми торган хур кызлары бардыр, аларны әүвәлдә кеше дә вә җен, вә җен дә тотмады. Дәвамында кәәннәһун кәәннәһуннал якуту вәл марҗан. Ул хур кызлары ди, гүя якут һәм мәрҗән кеби саф тәнлеләрдер. 55 нче сүрә, 58 нче аять. Шуңа күрә Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм дә әйтә, карагыз бер хәдисендә, әгәр ди, бер җәннәт хатын-кызларының берсе Бу дөньяга күрен, күренсә, ул бөтен дөньяны һәм анда булган нәрсәне яктыртып, тәмле ис белән тутырыр иде. Бер аның япмасы бу бөтен дөнья һәм аның эчендә булган нәрсәдән дә яхшырак. Менә нинди хатын-кызлар җәннәттә көтеп торалар. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә ихтияр хакы бирә. Сайла нәрсә телисең. Моны телисең икән, пожалуйста. Моны телисең, пожалуйста. Аллаһ Тәгалә сиңа, сиңа ул якка ишекне ачыр. Аллаһка итагать итәм, намазны укыйм дисәң, Аллаһ Тәгалә вакытын да бирә, урынын да бирә сиңа. Әгәр дә әйтсәң, эй, вакытым юк әле, әле пешмәдем, әле картайгач, ну, нишлисең? Ул ишек сиңа ябыла. Үзең сайладың. Син ачуланма, син бит аны үзең сайладың. Сайлагач, Аллаһ Тәгалә сиңа җиңеләйтә ул юлны. Иремә итагать итәм дисәң, Аллаһ Тәгалә җиңеләйтә. Дуңгыз итен ашама, ашамыйм, хәләл ит ашыйм. Урыныңда хәләл ит булмаса да, Аллаһ Тәгалә сиңа ача ул ишекне. Хәләл килер сиңа. Әлбәттә, сәбәп тә кылырга кирәк, тырышырга кирәк. Һәм ләкин Аллаһ Тәгалә ярдәм итә. Шуңа күрә, җәмәгать, без шуны аңларга тиешбез. Бу дөнья ул эшли торган урын. Бу дөнья беркайчан да, нәрсә генә булмасын, нинди генә технология булмасын, җәннәт беркайчан ул булмый. Җәннәткә якын да ул килмәс. Нинди генә урын булмасын, кояшлар, песоклар, теге э, диңгезләр булсын. Нәрсә генә булмасын. Җәннәт белән якын ул тормый. Ул җәннәт беркайчан да булмаячак. Һәм Аллаһ Тәгалә безгә көн саен аны күрсәтеп тора. Эшеңдә нормально булса, гаиләңдә бераз гына проблема була. Гаиләдә нормально булса, эшеңдә бераз гына проблема була. Барыбер кайдадыр проблема булачак. Бөтенесе тип-тигез булса да, йөрәктә нәрсәдер әрни башлый. Ә бу Аллаһның мәрхәмәтлеге. Аллаһ Тәгалә безне оныттырмый. Бу дөньяда, җәмәгать, кардәшләрем, бу дөньяда җәннәт булмый. Җәннәт кә Аллаһ Тәгалә имтиханнан соң кертә. Һәм шул вакытта без, җәмәгать, ләззәтләнербез. Менә шул вакытта Аллаһ Тәгалә безгә биргән хис, омтылу җәннәткә, без тормышыкта, тормышыбыза ашыктырырбыз, Аллаһ бирсә, җәннәткә кергәч. Ләкин җәннәткә керер өчен бераз гына тырышырга кирәк. Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә, Ла юкәллифуллаһу нәфсән илля вусаһа. Кешегә, ди, нәфескә, кеше эшли алмый торган нәрсәне эшләргә йөкләмәде, ди Аллаһ Тәгалә. Шуңа күрә эшли алабыз. Җиңел.